Сәлеметсіз. Эфирден аңалықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Қолабызда қыр батырларын зұрлайлар. Ознақайда түзушілеріні құрметлейлер. Әлметтілеріні қодаққа бастырдылар. Районда қызу урақ үсті. Бүгін ауыл қожалық қызметшенері ашлық жейіп үлгіріге ашыға. Бұл шырда ойрата оңышқа ерішкен алдыңғыларыны құрметлеу ғадетке кірген. Бірінші планларын үтеген қызмет батырларын район башлығы өзі тәбірикледі. Ярулин Дамир Мусагитович. Молодец, поздравляю. С началом уборки успешной. Урып жию компаниясының оңышы комбайншыдан тұра әк конкурста жеңу қызметкерлеріне іш сыфатын арттырыға һәм урып жию барышын тезлетірге тәрі. Кешушат құжалығында ең яқшы комбайншылар елдағы Шаноил Гарипов һәм Домир Ярулин. Домир Ярулин ауыл құжалығында енді 28 ел ішлей. Армиядан соң нефт тармағында біраз ішлеп алса да керек комбайнға отыра. Иң нәтижелі қыр батырларын зурлау көркем ғадет. Район башлығы шулайық түрлі құжалықларының іші білән таныша һәм иң нәтижелі комбайншыларыны бүләклей. Урып жию алдыңғылары іш урындарында оқ бүләкләне. Оларының һәр қайсы 500 тоннадан артық ашлық суқтырған. Район башлығы Тимур Нугуманов қызметкерлерге рәхмәтін білдірә һәм игеншілерге яқшы хава тырышы һәм оңыш жиып алуны тілей. Ғадаттәгіше, урып жию эшләре шырында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән комбайнчылар арасында алдыңғыларны билгелиләр. Комбайнның модификациясына карап 300-500 тонна суктырганнар премияләнә. Токарликов исемендәге җәмгыятьтә урып жию алдыңғылары Виталий Филюшин, Александр Уливанов һәм Иван Терешкин. 2 года работаю в Токарликово комбайнером, а сельское хозяйство с детства с отцом. Тимур Нугуманов һәр хуҗалыкта урып жию компаниясының темпларын һәм сыйфатын бәяләде, техниканың торышын карады һәм урып жию вакытында механизаторларның иминлеген тәэмин итү чаралары турында фикердә алыштылар. Площадь пашни у нас в районе более 80 тысяч гектар. Из них посев... Безнең районда 80 мең гектардан артык мәйдан эшкәртелә, шуның 70 мең гектары шәшүлек җирлеге. Быел бөртекле культуралар 33-34 мең гектардан артык. Безгә аларны сентябрь башына хәтле җыеп алырга кирәк булачак. Нам предстоит до начала сентября завершить убор. Шул арада авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көзге арыш чәчүне башлаячаклар. Аның артыннан көзге будай да өлгерәчәк. Безнең илдә төзүчеләр көне менә 60 елдан артык билгеләп үтелә. Азнакайда бәйрәм уңаеннан шәһәр мәдәният йорты каршында тантаналы чара узды. Төзүче хезмәте һәр кемнең күз алдында, шуның белән әһәмиятле дә ул. Мәйданга җыелган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, төзүче һөнәренең асылын билгеләп үтте. Район төзелешенә зур өлеш керткән оешмаларга, династияларга рәхмәтен җиткерде. Ветераннарыбыз, төзүчеләребез, сезне барыгызны да шундый матур һөнәри бәйрәмегез белән, хөрмәтле ветераннар, хөрмәтле төзүчеләребез, чынлап та шәһәребез, районыбыз, авылларыбыз, Актүбә бистәсе елдан-ел матурлана, яңа объектлар төзелә. Үз эшенең чын осталары булган, намус белән фидакар хезмәт куйган алдыңгыларга бәйрәм уңаеннан дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Юнистройда 5 ел эшлим. Общий алганда армиядан кайтканнан бери эшлим инде. Оннан 15 авыр чагы да була, жеңил чагы да була дигән. Төрле чагы була инде. Әйе, чыннан да Азнакай көннән-көн үсә, матурлана, яңа йортлары, социаль объектлар төзелә, яңа микрорайоннар калка. Монда төзүчеләрнең өлеше зур. Жительләрдән заявкалар алабыз, үйләрендә булган су аккан, отоплениялар булмаган очракларда заявкаларны алабыз. Тиз рәвештә үзебезнең водителебез, слесарыбызга тиз рәвештә эшләрен башкарырга телефон аркылы бирәбез. Алар инде кичермәстән үзләренең эшләрен җиренә җиткереп эшлиләр. Азнакайда төзүчеләргә зур хөрмәт күрсәтелә һәм бүген бәйрәм уңаеннан Мәскәүдән артистлар чакырылган. Александр Головин һәм аның иҗат төркеме Азнакайлыларга иң матур җырларын, иң дәртле биюләрен бүләк иттеләр. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 18 августта 10 сәгатьтә шәһәрнең халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә эш бирүче көне узачак. Анда Казанның дары заводы вәкилләре киләчәк. Килүчеләргә төрле аппаратларда эшләү белгечләре, төягөч йөртүчеләр, кылдавщик, физика-химия анализы лаборанты, маляр, ремонтчы, слесарь, төзелеш остасы, тракторчы, токар, фрезерчы, электр җиһазларын ремонтлау һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча электромонтер һәм башка вакансияләр тәкъдим ителәчәк.
Хезмәт хакы күләме 35 мең сумнан башлана. Эш урыны адресы Казан шәһәре 1 май урамы 14 йорт. Эшкә дәгъва кылучыларның урта махсус яки югары белеме булу шарт. Эш урынында укыту, тулай торак, армияда кичектерү каралган. 1939 елда ук илдә спортны һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру өчен физкультурачылар көн булдыралар. 41 елдан физик культура һәм спорт өлкәсе хезмәткәрләре бәйрәме рәсми рәвештә расланыла һәм августның 2 шимбәсендә билгеләп үтә башлый. Калабызның юбилейный спорт сарае алдында узган физкультурачылар көндә без дә булып кайттык. Спорт район һәм калабыз тормышының аерылгысыз өлеше. Шуңа күрә Әлмәт тормыш өчен иң яхшы шәһәрләрнең берсе булудан тыш, күп юнәлешләр буенча спорт башкаласына да әверелде. Район башлыгы үз котлавында әнә шул хакта ассызыклады. Ул спортта айрата уңышларга ирешкән әлмәтлеләргә республиканың спорт министрлыгы, район башкарма комитеты спорт идарәсе бүләкләрен тапшырды. Шулай ГТОның алтын значоклары хуҗаларын тапты. Спорт мастер кандидаты исемнәрен алучылар билгеле булды. Рәсми тантанадан соң интерактив мәйданчыкларда Әлмәттә үстерелә торган спорт төрләре белән танышырга, хәтта кайберләрендә үз көчеңне сынап карарга мөмкин иде. Берәүләр ГТО нормативларын тапшырды, тренажерларда шөгыльләнде, икенчеләр күңел ачу бәйгеләрендә катнашты. Иң тәмле ярыш пицца һәм хот-догны ашауда иң җитезне ачыклау иде. Оештыручылар сүзләренчә, бу профессионалларның гына түгел, бөтенебезнең бәйрәме. Каждый из нас в душе немножко физкультурник. Һәр беребез күңелдә физкультурачы һәм ким дигәндә иртәнге зарядка ясыйбыз һәм җәяү йөрибез. Шуңа күрә бу бәйрәм мөгаен һәр кемнекедер. Өстәвенә безнең районда 2 кешенең берсе спорт белән даими рәвештә шөгыльләнә. Систематически спортом. Спорт мәктәпләре һәм клублары бәйрәм кунакларына спорт төрләрен үз күзләре белән күрү һәм танышу мөмкинлеген тәкъдим итте. Стритбол, футбол һәм флорбол буенча ярышлар узды. Татарстанның Ирбис командасының профессиональ уенчылары әлмәтләргә урамда хоккей уйнау буенча мастер-класс та уздырды. Я с детства, с 10 лет, то есть уже... Мин кечкенәдән 10 яшьтән әлеге спортта 9 ел тирәсе инде. Тумышым белән Омск шәһәреннән узган елда Казанның профессиональ Ирбис клубына күчтем һәм бу юнәлештә үсәм. Вот и продолжаю двигаться в этом направлении. Күңелле спорт бәйрәмендә һәр кем үзенә шөгыль таба алды. Берәүләр уен спорт төрләре белән урамда мәшгуль булса, икенчеләр спорт сараенда өстәл теннисы һәм шахматта осталыгын күрсәтте. Шахмат уенында җиңүче Кирилл Приходько булды. Үсмер спортны ярата һәм сәламәтлеккә файдасы турында белә. Шахмат, бадминтон, рәсем ясау белән шөгыльләнәм. 1 сентябрьдән футболга да йөрисем килә. А еще занимаюсь рисованием. Бәйрәмдә яшенә карамастан улысы кешесе катнаша, күңеленә хуш килгән тамаша карый алды. Теләге булганнар пони һәм атларда йөрде. Республика Федерациясеннан акробатик рок-н-роллда спортчыларның күрсәтмә чыгышлары бәйрәм кунаклары өчен күңелле сюрприз булды. Отлично все. Молодцы, спасибо большое за организацию. Весьма интересно. Барысы да бик кызыклы уза. Призлы урыннар бар, кубоклар, дипломнар, бүләкләр, медальләр бирелә. Кызыклы музыка да бар. Минемчә бик күңелле чара. Прикольное мероприятие. Физкультурачылар көненә багышланган бәйрәм хоккей матчы белән тәмамланды. Бөтен тамашачылар өчен дә бушлай булган уенда Әлмәтнең Нефтяник һәм Нефтекамскның Тарос командалары очрашты. Нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган турнирның йомгаклау матчында Нефтяник һәм Тарос хоккей командалары очрашты. Билгеләнгән вакытның яртысын диярлек командалар алкалар ташламыйча үткәрә. Иван Ковалев тапшыруыннан соң 27 минутта Адель Галиев күпчелекне тормышка ашыра. Ислам Хасанов 2 минуттан аз гына вакыт үтү белән Нефтяникның уңышын ныгыта. 3-нче тәнәфестә әлмәтлеләр планлы рәвештә Нефтекамскларның оборонасын җимерә. 6-0 исәбе белән безнең команда матчта җиңү яулый, 100% очко җыя һәм төп трофейны яулый. Турнир нәтиҗәләре буенча Төмәннең Рубина таблицаның 2-нче баскычын ала. 3 очко белән Тарос бронза призер була. Саулык паркында йога фестивале узды. Яшел фитнес проекты кысаларында саф һавада узышы тренировкаларны Казаннан килгән кунаклар да үткәрде. Как это делается? Начнем с простого. Огненное дыхание, дыхание животом. Йога фестивалендә Әлмәт һәм Казан осталары үткәргән бушлай тренировкалар төрле иде. Берәүләр кундалини йога, гонг белән медитация, пауэр йога, экстатик дэнс, арт-терапия үткәрде. Икенчеләр ом мантрасы белән таныштырды. Сегодня я давал очень древнюю практику. Практика называется тибетские простирания. Также мы пели мантру Ом. Шулай ук бүләкләр уйнатылды һәм фестивальнең иң кечкенә кунаклары өчен балалар йогасы күбекләр тамашасы узды.
Йога фестивалында һәркем үзенә ошаган юнәлешне сайлый алды. Биредә хәтта кодакта да басырга булайды. Без дә үзебезне сынап карарга булдык. Чыннан да иң популяр юнәлеш кодакка басу булды. Күпләр өчен бу көтелмәгән сюрприз иде. Казаннан килгән Алина теләге булган һәркемне кодакка бастырды. Мені кышады. Мен менә теләгән әйберләрне бөтен әйберне аңладым. Минем күңелдә шундый хәзер рәхәт, җылылык. Бер-ике атна элек минем менә теләк шундый булды. Кире кодакларга басырга мин бер еллык басканым инде. Менә ниһаят хәзердә бастым. Бөтен сорауларыма җавап таптым. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.